Шаллыда яшәүче пенсионер Илдус Низамов тәгәрмәчле йорт корырга тәвәккәлләгән. Ул ясаган беренче йорт кечерәк булса да, сәяхәт итү өчен уңайлы да, җайлы да. Хәзер тәгәрмәчле йортта ул хатыны белән бергә ил буйлап сәфәргә чыга. Беренче булып Анапага, диңгез буена барып кайтканнар инде. Илдус Низамов тәгәрмәчләрдәге йортның барлык эшкәлекләрен, уңайлыкларын үзе уйлап тапкан, үзе ясаган, кайбер өлешләрен иске автомобильләрдән алган. Пенсионерның беренче тәҗрибәсе бик уңышлы чыккан. Вот эту основание только купил с документами. Менә бу корпусны сатып алдым. Әкренләп барысын да үзем ясадым. Алкабонд материалы белән тышладым. Фин фанерасын кулландым. Эшке якта ламинат. Монысы газель машинасы тәрәзәсе, яндагылары ВАЗ машинасыныкы. Көпчәкле йорт сәфәргә чыгу өчен уңайлы, җайлы. 2 карават куйган, газ плитәсе, сау-сау аерга була, раковина, хәтта телевизорга кадәр бар. Тәгәрмәчле йортта пенсионер хатыны белән Анапага барып кайткан инде. Это спальное место жены, это мое спальное место. Монысы хатынымның йокы урыны, ә монысы минеке. Минем буй озынрак, ятаклы озайтып була. Барысы да ястык, мендәрләр бар. Монда өстәл, телевизор, монда ашамлыклар, чәй, шикәр куям. Бик җайлы. Пенсионер ир моның белән генә шикләнмәскә ниятли. Киләчәктә тагын да зуррак, иркенрәк тәгәрмәчле йорт ясарга җыена. Фарис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Рустам Бикмөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы.